Олимпия уеннары чемпионы Федор Семашов исемендәге спорт мәктәбе үзенең 40 еллыгын билгели. Шарага тренерлар, төрле елларда эшләгән спорт ветераннары, биредә шөгыльләнүчеләр һәм аларның әти-әниләре чакырылган. Юбилей хөрмәтенә бары тик мактау һәм котлау сүзләре генә яңгырады бу көнне. Это самая лучшая спортивная школа Республики Татарстан и по показателям, и по количеству детей, которые занимаются здесь, и по техническому оснащению. Конечно же, за это огромное спасибо главе Заинского муниципального района, потому что с его приходом школа приобрела совсем новые оттенки. Мы получили свой полноценный дом, в котором есть все условия, все возможности для занятий нашим любимым видом спорта. Мәктәп 40 еллык эшчәнлегендә үз спортчылары белән горурлана. Шул вакыт дәверендә биредә 20 меңнән артык чаңгычы беренче чыныгу алган. Хәзерге көндә 412 спортчы белән 9 тренер шөгыльләнә. Чаңгы спортына карата хөрмәтне кичкенәдән балалар бакчасыннан ук тәрбиялибез ди спорт мәктәбе директоры Юрий Худяков. С детьми занимаемся с дошкольного возраста, мы начали заниматься с ними с 2017 года. И благодаря этому они потихоньку вырастают и добиваются своих результатов. У нас первые звездочки из этого возраста Бирюков Вадим, который выполнил в этом году кандидата мастера спорта и попал в состав сборной Республики Татарстан юношеской. И также Казинкова Софья. Уважаемые награждаемые, мы просим вас выйти и сделать фото на память. Юбилей чарасы бүләкләү тантанасы белән дәвам итте. Яшь спортчыларга, тренерларга, спорт ветераннарына рәхмәт хатлары, мактау грамоталары тапшырылды. Зәй районында чаңгы спортын үстерүдә үзеннән зур өлеш керткән Федор Семашов исемендәге мәктәпне тәмамлаучыларны да бүләкләделәр. Бәйрәм чарасы энергетик мәдәният сарай артистлары чыгышлары белән үрелеп барды. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре.